Şəpmi? Olaysa gittik. Bu atnada kliplarga tavuş biru ayrışa aktiv vardı. Çünkü bir-birsine konkurent bula alırdık, jırşılarımız kubeyip gitti. Seçi bergen tavuşlar yerdeminde eli birisi olgaşığa, eli ikincisi. Şunun için uzgan qaynar atnadan son kliplarga urun çıgarırga vakit gelip jitti. Barşağızga zor selam, efirda top klip tapşırığı hem min İrik Fatihov. Qaysı klip бүтән bizden hit paradda qatnaşa olmayışa. Bu atnada tüşüp kalışı klipni aşıqlıyız. Kızganışqa qarşı tapşırığımızın qagideləri boyunca biz bu atnada Elvin Grey bilen sabullaşırğa məcburbiz. Elvin Grey, senden olğa tabada motor kliplar hem motor jırlar kütüp qalabız. Sağ ol. Aşmadı Яңа көчләр, яңа өметләр белән хит парадка өр-яңа клип килеп керә. Bu atnaның резиденты кем икән? Әйдәгез, шуны белик. Кит инде моннан. Әйдә, этеп кенә кабызык инде, әнә яңгыр килә бит. Я кабылмыйм була, этеп кабызырга кирәк моны. Ямсызыны мотор күрсәтә, яғышлардан кисәтә, күңелләрне гел яшитер, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Гашык булу үзе яман, дөнья кызсыз калдыра, кеше йөрмәс урынга, такыр юллар салдыра. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күңелгә кергән бу хисләр гомер буена җитә, сөеп сөелә белгәнне бәхетле картлык көтә. Ул мәхәббәт, ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең
ялкыннарынан көю, ул мәхәббәт, ул сөю. Мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарынан көю. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарынан көю. Ялкыннарынан көю. Ноябрь айы шулай ук Раян Садриев өчен тыгыз эш графиклары белән үрелеп бара. Тиздән ул Тәтеш районына һәм Чувашы якларына үзенең концертлары белән чыгып китәчәк. Ә менә узган атнада 14 ноябрь көнне Раянның әнисенең туган көне булып узган. Раян аңа ресторанда үзенең группасы белән концерт куеп бүләк ясаган. Менә шундый хәлләр, дуслар. Ә хәзер Раян Садриевның бабайга клибы өчен 1320 номерына топ клип 127 санын язып, тавыш бирәбез. Yürüdüm de min bir şiberini yaratıp, yuğalak görmezsin deyip, duyular ittim şavlatıp, duyular ittim şavlatıp. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Dünyanın rəxətilə kilib tıra yaşisi, bigərəklərdə şəbikən bit xatınımının ətisi, xatınımının ətisi. Былай болsa, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра Қазим шықпай бәрәке. Ешіп қазырғасынады. Үйренлек қазырға келек. Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Нишләсәм дә гаепләмим, миңа юл куеп тора, әбинең озын телләрен улгына тыеп тора, улгына тыеп тора. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Хәлләремне әйтмәсәм дә үзе дә белеп тора, әбидән яшереп кенә акчалар биреп куя, акчалар биреп куя. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Менің үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға.
Людмила Аланлының узган еллары матур гына итеп эш пышмак, манты һәм башка тәмле ризыклар пешереп үтеп киткән. Шулай ук аның алга таба зур планнары бар. Ул да булса топ клип тапшыруын тагын да яхшырак сыйфатта карар өчен өр-яңа телевизор алу. Кеше топ клип карар өчен телевизор ала. Ә син әлеге тапшыру өчен ни эшләдең? 1320 номерына топ клип 132 санын язып, су буйларында йөрдем клибы өчен тавыш бир. Гүлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар өчен ноябрь айы гастрольләрнең соңгы айы. Ни дисәң дә гастроль тормышы кызык. Кайсы гына шәһәргә бармасак, барсында туганнар бар. Бәлеш ашамыйча кайтмыйбыз диделәр алар. Бәлеш, ләкин хәзер сагынасыңмы, саргаясыңмы клибы өчен күп итеп тавышлар юлларга кирәк. 1320 номерына топ клип 130 санын язып. Bildirmesen de yaşıra olmayısının kızlar. Sağınasın mı, sargayasın mı? Tünlerin düştü küresin mi? Mini birinci gafı denip girdip kütesin mi? Sağınasın mı, sargayasın mı? Tünlerin düştü küresin mi? Mini birinci gafı denip girdip kütesin mi?
белмәсәң дә аңласаң иде, горурлыкның да бите бар шиге. Бергә вакытны бик теләсәң дә кайтарып булмый шул бит кире. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә Абонент временно недоступен. Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Ачулансам да, гаепләсәм дә, йөрәгемдә йөртәм сине. Бик сагынсаң да, сагынмасаң да, өзелеп яратасың мине. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, Саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп кил дип көтәсеңме? Кил дип көтәсеңме? Кил дип көтәсеңме? Ноябрь айын Илназ Гарипов аеруча нык ярата. Чөнки айның башында 2 көнне аның туган көне. Һәм дәүләт ел сайын шул хөрмәттән 3 көн ял бирә. Шулай ук соңгы араларда Илназ җитди җырлар эшли башлаган. Әй шавабыз җыры безнең хит-парадта бара. Яңа гына дөнья күргән ялгыз хатын җырын тиздән тамашачы радиодан ишетә алачак. Менә шундый хәлләр, дуслар. Яшь барган саен Илназга да акыл керә, Илназ да җитдиләнә. Әй шабабыз, клип өчен 1320 номерына топ клип 131 санын язып тавыш бирергә мөмкин. Bir minutqa to'xtabdin olali. Düşüb qalda turmush arbasından. Yaktı xatiralar barlar vaqt. Meşaqqatli kunlar arasından. Bir minutqa barın unutali. Izga tushir biz mangiga tugal. Nilar deb javob berar ekan. Fanilikda
isərlənən күngel Ey şababız Vaxt jitmiymiş Durmuş degen vaxt uyanda Bir minutda vaxt taba almaybız şu O'zi bir minutlik dünyada Bir minutqa sabır etib qarın Turmush ımsındırıp turgan məldə Aqlanular gına birini turmaz Gitib barsak ruhi yarlı halda Bir minutqa tuqtab tın alalım Düşüp qalda turmuş arbasından Yaktı xatireler barlar vakit Meşakkatli günler arasından Hey şababız Vakit jitmiymiş Turmuş degen vakit uyanda Bir minutda vakit taba almaybız şu O'zi bir minutlik dünyada Bir minutlik dünyada Haqiqat ortalıqda degan bir aql iyasi. Bizning topshirig'imizning da naq o'rtasi kelib jetdi. Uzgan atada Alsu hem Azat Fazlıyevlar Azat'ның туған авылы Әтнә районы Күшәр авылында өр-яңа клуб ашканнар. Яңа йортка беренче булып псине керткән кебек, әлеге клубта беренче концерт итеп Азат һәм Алсудан концерт сораганнар. Һәм алар әлбәттә үзләренең төркемнәре белән бер төн халыкны сөендереп, матур концерт куйганнар. Игелекле эшләр. Ә хәзер гашыйк булам көн сайын клибы өчен 13:20 номерда топ клип 124 санын язып, тавыш бирәбез дуслар. Qarashın əsiri de sözündən ərəb kitəm İrken azılık uyanında Söyüyüm qağı sütem Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine şitekle büteridim Alın təridim Gelin geli teridim Tarmış yollarından üzerine şitekle büteridim Kıyaşılısı kirektir tüteldeki gölgede Salkınlarda şıltuşum köş bir şişlede Alın teridim Gelin geli teridim
tabıp jayın Seni tevgi qat ko'rgandek g'oshiq bo'lam kun sayin Alın alı teridim Gülün itar edim Turmush yo'lidan o'zingni yetaklab o'tar edim Alın alı teridim Gülün itar edim Turmush yo'lidan o'zingni yetaklab o'tar edim Alın alı teridim Gülün itar edim Turmush yo'lidan o'zingni yetaklab o'tar edim Olma itar edim Gülün itar edim Turmush yo'lidan o'zingni yetaklab o'tar edim Turmush yo'lidan o'zingni yetaklab o'tar edim Yetaklab o'tar edim Tahir Asılgaray bayramlarda bik ko'p şey içken, oşagan. Şunun için konsert kostyumlarına sıyar için ul gün sayın Qozan uramlarına yugururga çığa. Noyabr azağında onun Başkırtıstan yaklarında konsertlari başlanıp gide. Şoňa şu formaga kelirge kerek. Eger de siz kiş bilen Qozan uramından kubelekteyigine yugurip baruşy Tahirni görsegiz, aptıramağız dostlar. Onun için 1320 nomerine Top Clip %26 sanını yazıp, kubitip tavuşlar yollağız. Jilizlari tugarak Shajayga kubalak Kubalak, kubalak, kubalak Suyugullari kerak Bo'lshadim yagar bo'lak Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar g'amari qisqa bellar Uzoq yashaganlari iksira Guldan gulga siyinib unib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar g'amari qisqa bellar Uzoq yashaganlari iksira Guldan gulga siyinib unib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Olursunmu yanımda Nazlanıp kuşağımda Kubalak, kubalak, kubalak Senin şeylerin öter Nazlı ömrüm biter Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömrü qisqa bellar Uzoq yashaganlari iksira Guldan gulga siyinib unib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömrü qisqa bellar Uzoq yashaganlari iksira
Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Желізлere tügerek Şajegül kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Suyu güllere kirek Bu şirkendedir bulek Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü kıska değiller Uzak yaşayanları iksire Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü kıska değiller Uzak yaşayanları iksire Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Gülden gülge siyinip unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Иң көп тавышлар жиған клиплар үштігін иғлан етергә вақыт жетті. Бу атнада кем үшінші басқышта? Хәзер біләбіз. Әсқатның ижад юлында хәзерге вақытта ақ юл. Түкіріп қойығыз, күз тимәсін деді Әсқат. Әлігі дүшәмбіден Қозанның бір урыс тілі телекомпаниясы Әсқатның келші яныма һәм мәхәббәт бомба клипларын күрсәтә башлады. Әсқат абый, атна сайын ротация турында сөйлейбез. Тормыштан бірәр қызыклы яңалыклар юкмы дип сорагач, ул көлеп: "Сезгә гел гайбәт, кемнең нинди бәрәңге алганы кирәк? Колхозниклар" дип җавап бирде. Сизәсезме, дуслар? Әсқат текәлекнең чигенә җитеп бара. Чики-чики, вау. Мәхәббәт минем кайны дулый, үзеңне күрмәсәм, җаныма һич тә урын тапмыйм, үзеңне күрмәсәм. Көнләшәм әллә ниләр уйлыйм, үзеңне күрмәсәм. Дөньяда синсез яши алмыйм, үзеңне күрмәсәм. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып durma, кірсең кушакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт минем янда ярсый, үзеңне күргәндә. Күзләрең нурлар шәшеп балкый, үзеңне күргәндә. Шатлыклар баса йөрәгем түрен, үзеңне күргәндә.
Бәхетле итеп тоямын бүген үзеңне күргәндә. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып торма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып торма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Ул әздән генә беренче урыннан калды. Икенче урын бу атнада кемнеке? Карыйбыз. Фәридә Алсу дуэты соңгы көннәрдә дулкынлану чоры кичерә. Шатлыклары, сөенечләре эшләренә сыймый. Сәбәбе нигә дип сорагач, барыбыз да сау сәламәт. Шунысы иң мөһиме дип җавап бирде кызлар. Әле кызган баштан Фәридә берәр җыр да язып атырга уйлый. Яраткан тамашачыбызга да әлеге кәефне йоктырасы килә диялар. Менә шундый шат күңелле дуэт. Ә хәзер Назлар клибы өчен 1320 номерына топ клип 128 санын язып, тавыш бирәбез. Güzel
Bu atnada ondan da kübrek tamaşaşı tavuşun jiyuşu bulmadı. Absolut jinguşi, birinci urun. Sümbül Bilalova bizning hit paradda eng o'ngishli shigish yasab keluvchi jirchilarimizning birisi. Tomoshachi onun için ayrıca yaratıp tavuş biri. Sümbül indi qish oyın bek sog'inib bitgan. Moskvada qish bek bo'lmay. Shuning uchun qor ko'rriga Qozonga qaytqalarman deb turam de Sümbül. Qaytmagan chaqda ani to'ndirib jibergan jilaklar bilan shaylar ishib, jay oylarin esga olam deydi. Әлі шул жиләк исләреннән былбыл сайраган тавышлар да құлаққа кірә икән. Артык хискә бирелеп китте. Клип өчен 1320 номерына топ клип 129 санын язып, күп итеп тавышлар йолдыйбыз дуслар. Сайрый бұл неге үзідірі екен, ойлар сағышқа әйләніп өзіні сездірі екен. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Қайтқаны бұл қыш өзінің таларына, сені келгенде үйіріпілер шығармын ауларына. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Минем кебек бигрәкләр моңлысын, үзәкләремне үзәсең, яратуын шынымысың. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Төзіп, сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп, болар ма екен төзіп. Ни кызганыч, безнең тапшыруыбызның вакыты ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Беренче усул: tmtvonline.ru сайтына кирип, яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирегез, яисә 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез. Шулай ук сез безнең турыда яңалыкларны ВКонтакте сайтындагы официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтеп бара аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» — это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап-ателье».